Районның Балалар сәнгать мәктәбендә республика программасы кысаларында капиталь ремонт эшләре дәвам итә. Ремонт эшләрен районның мөслим хуҗалыгы ара төзелеш оешмасы башкара. Бүген биредә тәрәзә кую эшләре төгәлләнгән. Идәннәргә кафель җәелгән, бинаның тышкы ягында демонтаж эшләре бара. Bizim burada boshqarilishda капитальный ремонт кровли, полностью обшивает, утепляет зданиені, керамогранит булачак. Иште барлык коммуникациялар алмашына, өзінің определенный дизайн проект будет красивый на первом, втором и на третьих этажах. Бинаның тышкы ягы танымаслык булып үзгәрәчәк ди төзүчеләр. Фасад алюкабонт дигән заманча төзелеш материалы белән тышланачак. Ремонт барышында мәктәпнең түбәсе дә алыштырылачак. Бу хәзерге моментта без сәнгать мәктәбендә пожарный отсечкалар ясыйбыз. Ул получается инде откоска пожар саклыйтан әйберинде. Шундый откослар ясыйбыз. Фасадлар куябыз. Бу балалар өчен бик якты, уңайлы сәнгать мәктәбе булачак инде. Без барганда эшчеләр тәрәзә яннарын эшләү белән мәшгуль иде. Эчке өлештә дә тулы куәтенә ремонт эшләре бара. Дизайн проект буенча бинаның эчке өлешендә һәм коридорларда үзгәрешләр көтелә. Сүзебез дизайн турында. Бу атнада бинада яңа идән түшәлгән, коридорларга плитка җәелгән. Шушы араларда сыйныф бүлмәләренә линолеум да җәеләчәк. Мәктәбебез ремонттан соң яңа күлмәк кие дип әйтсәк тә була инде. Якты, матур кабинетларда алла бирсә инде дәресләребезне алып барачакбыз. Ремонт барышында бинаның эчке коммуникациялары да тулысынча төзекләндерелә. Эшләрне төзүчеләр 1 декабрьгә төгәлләүне күздә тота. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.